Мен бұл проектта жеңуші болырға тиешмін, чөнки бұл менің зор хыялым. Халыкның күңеленә кирип кала алсам, шул вакытта җиңәрмен. Biz татар эстрадасына яңа юнәлеш кертүчеләр. Чөнки мин кешеләрне бик яратам. Музыканы яратам, һәм җырларга бик яратам. Мин булмасам, кем җиңәйне тагын бу конкурста? Язмыш тавышы миңа шулай дәшә. Минем артист буларак бүтән якларым бар. Чөнки мин иҗат белән яшим. Мин үземдә ышанам. Үземнең тормышымны гомумән сәхнәдән башка күз алдыма да китерә алмыйм. Бу минем бәләкәй чактан ук килгән хыялым һәм үземне зур сәхнәдә күрергә бик зур теләгем. Xeyirli kech dostlar. Siz Яңа Йолдыз тапшыруының 6-нчы сериясын карыйсыз. Реаль егет кызларның йолдыз булу өчен реаль адымнары нәкъ менә сезнең күз алдында. Мин Гөлназ Сәфәрова сезгә бу атнада егет кызларның ачышлары, хыяллары, борчулары хакында сөйләргә әзер. Башлыйк. Узган атнада без исламның проектка кайтуы хакында хәбәр иткән идек. Кастинг үткәч тә жюриның фикерен үзгәртергә мәҗбүр иткән егет кем ул? Ул нинди? Сире нидә? Тормышындагы нинди үзгәреш аның зур хыялын шәлпәрәмә китергән? Әйдәгез бүген ислам белән якыннанрак танышыйк. Сәлам сезләргә, нурлы йөзләргә. Без бүген Казанда, ләкин Казанда булуыбызга карамастан, Самара егете Ислам Калимуллин белән танышабыз. Ислам үзе Самара өлкәсеннән булса да Казанда төпләнгән һәм ул безне танышырга дип ни өчендер стадионга чакырды. Ни өчен сәхнә түгел, ни өчен стадион? Бик тиздән белербез. Ислам Калимуллин, әйдә инде менә хәзер барлык тамашачыларга инде үзең белән таныштырып китте. Кайсы яклардан, нишәп йөрисең, кем син гомумән? Гомумән мин кеше, мин Ислам Калимуллин булам, Самар өлкәсеннән, Гали дигән авылдан. Казанда инде хәзерге вакытта 8 ел тирәсе яшим. Аңа кадәр Самарда авылда яшәдем, Самарның үзендә яшәдем. Балачактан бирле шул. Җырларга тырышып йөрим инде шул. Шулай дип дуслар, Калимуллиннар гаиләсе белән якыннанрак танышабыз. Ислам, әйдә, таныштырып кит гаиләң белән. Бу минем әтием. Бу минем әнием. Әлеге вакытта безнең гаиләбезнең барлык вәкилләре дә монда юк. Каялар? Ике абыем, бер абыем, уртанчы абыем хәзерге вакытта ялда, Төркиядә. Зур абыем эштә. Шуңа күрә бүген инде иң газизләрем әтибенә монда. Зур абыем минем уст төзүче. Төзи ул аның куллары алтын дип әйтсәм дә була, чөнки ул төрле эшләрендә эшли ала. Нинди эшкә алынмаса, ул бөтенеберендә эшли. Мин аңа карап, кайрата шул хәтле мөкибән китәм. Мин менә нинди әйбергә алынма, ул әйбер ватыла. Аның менә нинди генә әйбергә алынмаса, шулай бер чук курчак булып куя. Шундый абыйларың булгандаймы? Уртанчы абыем минем. Уртанчы абыем кем әле ул? Минем без бит алар бездә бит гаиләдә 25 кеше эшләр бит. Уртанчы абыем минем банкта эшли. Син бит театраль күллиятта укыдыңмы, театраль училищеда? Ничек менә шушы театр ягын сайламадың? Мин театр училищесына нәрсәгә кирдем? Чөнки мин гомумән кеше белән сөйләшә алмыйдым алай. Бик теге кысынкы тотайм үземне шундый теге. Урысча әйткәндә раскрепостился менә шушы 4 ел эчендә. Мин гомумән үзгәрдем. Шуңа күрә театр училищесын сайладым. Миңа шундый киңәш бирделәр. Мин театр училищесына кирдем, укып чыктым һәм бер дә үкенмим. Дөресен әйткәндә, мин башта бит музыкаль күллиятенә кергән җиңгаем. Аннан соң уйлап бетердем дә театр училищесына кирдем. Минем хыялым тоже Казанга килеп артист буласым килгән иде. Әмма ләкин без теге дини мәдәниятдә гаиләдә үскәч, мин әтисез үстем. Әти иртә үлде безнең. Без 5 бала калдык. Шулай калды. Инде улым шушы нигә җырчы буласым килә дигәч, инде без 2 куллап ризаландык. Әлхәмдүлилләх. Баланың нигенә каршы төшәсебез килмәде. Әмма ләкин ул параллель мәдрәсәдә укыды, мәктәптә йөргәндә ул намазлар ниләр әлхәмдүлилләх белә. Шуңа күрә киләчәгендә инде парасын булды. Иншалла. Минем юлга да басып өметләнәм. Синең музыкаль белемең юк булып чыга өчен, диме? Музыкаль белемем юк. Театр училищесында дәресләр бирәләр иде. Көн атнасына 1 минди 2 тапкыр бирәләр иде. Әмма ләкин ул җитми инде, ничек булса да җитми. Шуңа күрә юк дисәң дә була инде. Алга таба барбызмы планда, бәлки теге бер кая укырга кергә, музыкаль белем алырга? Музыкаль яктан түгел.
Мәскәүгә мәсәлән бер вакытта укырга керер идем. Мәсәлән, ГИТИСка, в ГИК, анда нинди бүлеккә инде? актерка. Актерка? Алайса без син әле теге большой театрларда күрәселәрбез алда икән әлеме? Амин дип әйтергә генә кала. Гаилә башлыгы буларак, хотя бы бер балам булса янында булсын дип өметләнәм инде. Мин каршы. Каршы, нәрсә япасыз? Мин балалар сайлаган юлдан туктатмас идем. Аллаһ Тәала безне тигезлектән аермасын. Без ике булсак барыбер бер түгел бит әле ул. Балалар тоже үзләренең дөрес юлларын табып, шул юлдан дөрес юнәлештә атлауларын телим. Менә монда хәзер Шәүкәт абый мөмкинлек бирмим диде. Нәсим апа мөмкинлек бирәм диде. Ләкин инде гаилә башлыгы мөмкинлек бирмим дигәч, бу инде теге жюри рәисе шикелле, шуңа күрә ислам сиңа мөмкинлек юк. Каласың Казанда, иҗат итәсең шушында гына. Амин, амин. Кайсы хәерле булса, шул ягы булсын, я Рабб. Ә менә ничен алайса син бүген безне шушында стадионга чакырдың? Ничен без мәсәлән теге бер сәхнәдә түгел, театрда түгел? Бу минем ашмаган хыялым. Мин балачактан бирле футболны яратып йөрим. Һаман әле һәр көн аңа мәхәббәт аңлатам, кизегә басам да. Футболгамы? Футболга мәхәббәт аңлатам һәр көнне. Җитеп ми ахыр син? Хыял ишәтим инде. Менә синең тормышыңа кире әйләнеп кайтканда, синең бит инде әле күптән түгел дисәм дә, теге бер ялгыш булмас. Кайчан кайттың армия хезмәтеннән, сафларыннан? 1 ел. Исламны 5 сәгать еладым. Пенсиясыннан кайтып поездга утырып кайтырга чыктым. Бер үзем, бер кем комачауламый, рәстәм калды чәстендә. Мин рәхәтләнеп юлда 5 сәгать елап, аннан йоклап киткәнмен инде. Исламны затканда яхшанда без бөтенебез бер юлы. Племяннигебез дә килгән иде, зур малаебыз да, әтисе, иптәш хатыным да бар иде. Ул анда Училищеда укытучыларына хат килеп заттылар. Орынбор каланы сау булыгыз дусларны кычкырып җырлап, аннары биеп китте ул. Шуңа күрә берәү биегәндә, берәү елап торса матур булмас дип, мин тырыштым. Менә армиядә хезмәт иткән вакытта синең белән күңелсез хәл булып алган дип ишеттем мин. Ниндирәк хәл иде ул? Дөресен әйткәндә, ул хәлне бик сөйлисе килми. Ул парашют белән бәйле. Кыскача гына әйткәндә. Вертолеттан сикердем дә, купол ачылды. Шул вакытта өстә күтәргән вакытта автомат бәрелде, аңымны югалткан идем. Һавада вакытта. Һавада шул вакытта аңымны югалткан идем. Бәт шул вакытта инде мин чинада тормышым үзелде дип уйлаган идем. Менә армия сафларыннан әйләнеп кайттың. Хәзер инде менә бүгенге көндә хәзер кайларда эшлисең, нишлисең менә шу яңа йолдыз проектыннан тыш? Әлеге вакытта дөресен әйткәндә беркайда эшләмим, чөнки без үзебезнең гаиләбез белән ит үзеп ятабыз Казанда. Шуңа күрә мин әтиәниләр янында булуым кирәгрәк эшләгәнче. Шуңа күрә мин без үзебез өйне салабыз, бернинди теге акчалар түләтеп кемнәдер эшләп йөрмибез, үзебез үй салабыз әтиәниләр белән, абыйларым белән. Бөтенебез бергә шулай Казанның үзендә үй салып ятабыз, Аллага шөкер. Әгәр дә булышасыгыз килсә, хөрмәтле дуслар, рәхим итегез. Өмәгә, без дә киләбез. Ислам сине уйнарга чакыралар. Бар, уйнап кил. Бар инде, бар. Син без сине монда алайса рәхәт бар уйна. Без инде күзәтәбез. Давай! Давай! Ислам, нәрсә инде бу? Ну, карабрак уйнап, син еш буламы бу әйберләр? Хайратланып булам мин монда әйберләр. Мине сакчылар һәм капкачылар бик яратып тормыйлар, шуңа күрә шулай була хайратлан. Син алай хәбәр яратмаган кеше хәзер аяк чала башласа, синең түссең генә инде сәламәтлегең. Бөтенләй генә ярәхәте булмаса, шеше булмаса, зарланып аксамаса сөйләми. Әгәр инде аксап кайтса, мин аны үзем дә сизәм инде. Бер генә нине әйтәсем килә. Әнкәйләрнең бөеклеген бер Аллаһ тарафыннан дигән. Үз баласын аңлый, аны хәтта күз карашыннан ди. Мин аны күз карашыннан күреп торам. Әйтмәсә дә. Ислам, инде хәзер яра аралашыбызны дәвам итик. Аяңа гәрдә түссә. Бармы синең тормышка ашкан хыялың? Тормышка ашмаган син әйттең безгә ул инде футболчы булу, тормышка ашкан хыялың. Мин балачактан бирле спецназда хезмәт итәсем килгән иде. Менә хәтерлисең, шундый сериаллар бар иде, спецназ дигән. Менә шушы сериалны карап, мин спецназда хезмәт итәсем килгән иде. Хезмәт итеп кайттым. Һәм шушыдыр инде минем хыялым. Тормышка ашачак хыялың мәсәлән. Менә син беләсең аны якын киләчәктә булачак ул.
Сен үзең дә яхшы беләсең бит инде. Мәсәлән, сен үзеңнең максатларыңны кемгәдер сөйли башласаң, үзеңнең хыялларыңны кемгәдер сөйли башласаң, ул ашмый. Шулай бит? Шулай сөйләгәнең бармы синең шулай? Менә сөйләгәнем бар. Сөйләйдем дә гел ашмый иде минем хыялым. Шуңа күрә әлегә бер сер булып калсын. Менә эшләгәч, аны барысы да беләчәк. Кызыктырасың син малай. Трига. Ислам, сен бит хәзер зур сәхнәләрдә чыгыш ясыйсың. Менә үзеңнең җырларың бармы? Үзең язганда һәм инде башка авторлардан алганда. Башка авторлардан алган җырларым бар. Бер ретро җырым бар, яңартылган формада эшләнгән. Берсе үземнең устазым Марсель Махмутов язып бирде бер җыр. Ул теге мин өйрәнгән бит инде. Сузып, кайнар арасында уралып җырлый торган җырларга. Бу шундый яшьләрчә селкенә. Гәле ул әйдә бер куплетын. Мәхәббәт ул юктыр диеп кайгыга батма. Син кушында бәлки син көтмәгәндә Ул сине табыр моң тулы яшь йөрәктә бәхет кабыны. Ислам, рәхмәт. Менә бәхет кабыныр дип җырладың. Бәхет кабындымы соң? Кабынды. Теге әйтәләр бит мысли материальный русча әйткәндә. Чыннан да менә әйбәт фикерләрең булса башыңда, ул әйбер сиңа киләчәк. Инде начар фикерләр булса, начар әйбер ия. Синең шушы теге иҗат өлкәсендә кумирың бармы? Бәлки инде футбол өлкәсендә. Футбол өлкәсендә бар Криштиану Роналду. Иҗат өлкәсендә? Иҗат өлкәсендә татар эстрадасындамы яисә гомумән җырчылар арасындамы яисә Әйтине берәрсе. Инде блиц-опрос уштырам. Джим Керри. Иң яраткан артист Джим Керри. Джим Керри. Актер, артист бит инде ул, шулай бит. Джим Керри менә иң яраткан кешем. Ислам, син бит инде беләсең, яңа ялгызда шундый теге көтелмәгән әйберләр, шуңа күрә Криштиану һәм Джим Керри килегез монда. Син сөенәсеңме, шатланасыңмы? Килсәләрме? Әлбәттә. Менә хәтта каушый башлады. Шуңа күрә әйтәгез, без әлегә Исламның күзен бәйли торыйк. Йөрәк әртибә башладымы? Мен шулай оценка булса, әйме теге бер шулай. Бірақ хәзер син театр училищесында укыдым дидең, әйме КИТИСка керергә җыенам дисең. Шуңа күрә хәзер сиңа шундый ситуация менә әнәтегендә, шундый вазгыять, шунда әнәтегендә килә безнең Джим Керри белән Криштиану Роналду. Син аларны әлегә күрмисең. Тукта, без син белән әлегә сөйләшеп торабыз. Һәм мин сиңа күрдең дигәч, син шушы реакцияңны күрсәтерсең, әйме? Менә без син белән сөйләшеп торабыз, күрдең. Роналду? Әйбәт, бик әйбәт. Менә син ничек уйлыйсың? Авыртын башлады, сиздеңме? Аларны күргәчме? Табын 10 километр чабалам әле. Менә син үзең кумир була алырлык кеше дип уйлыйсыңмы үзеңне? Әлеге вакытта юк. Юк, хәзер юк инде. Бигрәк та. Алга таба нарсың теге үскәч дип әйтик. Зур үскәч. Үскәч миндә ала бәл дип әйткән сүз бар бит теге. Хыялланабыз инде анда турында. Тагын бер хыялын белдек. Амин дип әйтәсе кала шул гына. Ислам икенче, өченче урыннарны бердә яратмады ул. Яңа беренче урын булсын, я лауреат, я гран-при. Бүтән икенче, өченче урыннарны ул хәзер бирешә дә кайта. Бу минеке түгел икән, әнием. Мин анда дальше бармыйм дип. Менә нигәдер иҗатка килгәндә дальше бармыйм дими ул. Омтылышы бар. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен. Ислам, син бездән баяда сораган идең, әйме тагын нәрсә төшереп калдырасызмы әллә мине дип. Менә әйдә әйләнеп кайтык әле шул вакытка, теге сине янәдән проектка алдык дигән көнгә. Ниндирәк эмоциялар кичердең анда? Мин бу әйберне кешегә сөйләмәгәнмен, әйме. Шул көнне проекттан төшереп калдыргач мин 6 сәгать өйгә кайтмыйча йөрдем урамда. Мин аны сиздем, чөнки мин шунда басып торам, син бер кеше белән сөйләшмичә киттең, киендең, чыгып киттең. Ничен 6 сәгать кайларда йөрдең? Кайларда йөрмәдең дип сорасың. Кайларда йөрмәдең? Бүтән җирдә булдым. Кайларда йөрдең дигән сорау әйбәтрәк туры килер идеме? Дөресен әйткәндә, ул вакытта мин аңлап та җиткермәдем аны. Син теге микрофон белән килеп кирдең, камера, мин аңлап та җиткермәдем. Кайткач кына теге утырдым да, туктале мин кире проектка кайтардылар бит. Монсы әйе, менә син теге проекттан төшеп калгач, менә шул көнне дә искә алыйк, теге 6 сәгать өйгә кайтмыйча кайларда булдың? Паркта да булдым, Бауманда. Бер үзең генә. Кафега кирдем. Бер үзең генә. Бер үзем генә битәм бер көндә. Мин дөресен әйткәндә, мин гомумән үзем генә йөргә күбрәк яратам. Кайтып керде ул көле-көле, ишектән кайтып керде. Диде, яны әкрен абысына әйтте ул, абысы иде. Ана абысына әйткәч, мин ишетеп үзем чыктым.
Ул уже ничектер баштан үтмәгәннәр риза булган ие, вывод ясады. Миннән көчле кешеләр бар, алар үтә торсын әле. Значит, миңа нәрсәдер җитешеп бетми дип. Социаль челтәрләрдә диван экспертлары уңга-сулга киңәшләрен тараткан заманда үсәр өчен нәкъ менә белгечләрнең киңәшен тыңлау бик мөһим. Оештыручылар проектка чын профессионалларны, үз исемен зур уңышлы проектлар аша булдырган белгечләрне бергә җыйды, туплады. Нәкъ менә алар безнең конкурсантларыбызга үзләренең дәрес һәм мастер-классларын уздыра. Карыйбыз. Одна из основных проблем, которая была у вас на кастинге, вы не смотрели. Вы пели, вы смотрите, но вы не смотрели. Знаете, когда бывает всматриваться, отдавать. Каждому из вас есть что сказать. У вас есть песни, у вас есть душа, у вас есть свой маленький, но мир. Вы пока такие маленькие артисты, но для меня, для моего уровня. Маленькие артисты со своим маленьким миром. Вам есть что сказать. Главное для артиста – это что и кому. Вот это артист. Если вы просто поете без кому, это просто у себя дома, это непрофессионально и так далее. Но если сидит перед вами хотя бы один человек, вы обязаны работать как в последний раз. И вот сейчас давайте это просто проверим и посмотрим, как это работает. Давайте вы идите сюда. Ваша задача сейчас вот на эту камеру спеть, если вас не затруднит, то, что вы пели на кастинге, мне так удобнее. Отлично, спасибо. Вспомните, как она готовилась. Взяла вдох. Ну, слушай, мы все берем вдох. Для того, чтобы спеть, нам нужен вдох. Взяла паузу. А что у нас с ногами? Вот так и поем. Голос всегда идет от наших истоков, от нашего рода. Тут даже не только в вокальном состоянии, а в энергетическом состоянии. Поэтому, если вы будете нечетко стоять, вот толкни меня. Меня толкни. Ну, что ты так сильнее можешь? Видишь, меня невозможно. Невозможно. Хотя я, в принципе, очень легко стою, да? Я же не пыжусь, я же не боец саму, правильно же? Просто энергия, которая там, все эти корни наши, наш род, наша вся земля, она нас поддерживает. Если вы не будете стоять крепко на ногах, голоса у вас не будет. Какая бы у вас ни была тесситура, какая бы у вас ни была эта история. Не расслабляйся, вот это тоже, Кач, не очень. Ты должна сопротивляться. Вот и все, молодец, отлично. А вот давай из этой позиции спой. Стоп. Помните начало той, только она наступала? Другое начало? Это не волшебство. Это просто обычные ноги. Просто встать, удобно, красиво подышать. Как бы, знаете, как будто вырастаются в землю компьютерная графика и наверх вырастается, и вы стоите, вас уже не сбить. И голос абсолютно другой, абсолютно другая подача. Она ничего не делала в эту минуту, я ничего не просила. Вокально точно так же. Ноги, запомнили? Это самое главное для артиста. Встать хорошо, удобно, комфортно и отдать. Садитесь. Давайте смотрим на первую девушку. Подготовка. Спасибо. Что скажете? Что ты скажешь про эту девочку в телевизоре? Не хватает уверенности. Не хватает уверенности, это слово ненавижу, потому что слово уверенность нельзя ничем измерить. Можно измерить тонкого человека относительно толстого. Есть параметры. А не хватает уверенности, это невозможно измерить. И я категорически этого слова, которое называется «он не уверен». Это клеймо. И это определить нельзя. Что еще можем сказать? Сейчас вы прослушали выступление. Было ли взгляд, как мы говорим, вот то, что мы говорим? Проникающий прям в камеру.
Не было. Не было. Я специально делаю это через камеру, потому что это хороший скан. Вам иногда кажется ощущение, я вот сейчас, ну как, я же вот вперился, я смотрю, нифига, нет этого. Не было что кому, про которое я сейчас говорю? Не было. Не было что кому? Не было. Не было что кому? Не было. Что сделать так, чтобы это было, как было? Всегда готовимся, выходим сюда, неважно, здесь ли или на выступлениях. Прям просто готовимся. Для того, чтобы сделать высокий прыжок, надо подготовиться. Ноги закрепляем. И второе, ставим близкого человека. Иди сюда, я на тебе покажу. Кто у тебя близкий человек? Мама. Мама. Как зовут маму? Фируза. Фируза. Сейчас ты будешь петь ту же самую песню, но только так. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. То есть сначала Фируза. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Фируза. Ла-ла. То есть в строчке вставляешь, впечатываешь слово Фируза. Но для этого ты сейчас закроешь глаза и представишь свою маму. Какие ресницы у мамы? Что? Длинные. Длинные это никакие, мы это не увидим. Какие ресницы, какие глаза. Вспоминай, это компьютерная графика, надо углубляться, не лениться. Это толстая жирная лень, которая не позволяет увидеть подробно свою маму. Как она выглядит, какие у нее глаза? Карие. По голосу слышал? Да. Она видит маму? Потому что она сказала «карий». У меня даже мурашки побежали, как она сказала, потому что это антенки. Я тоже подключилась, я тоже видела свою маму. Задача ваша – включить антенки каждого. Поете песню про любовь, значит, кто-то в эту минуту свою любовь вспоминает, но только надо эту антенку подкрутить. О, моя девочка, вот это хорошо, видишь как? Вот так надо петь. Вот это будет просто супер. А вы поете все формально. Запомните, год-два будете так петь, и капец вам. Вы не артисты. Давай. Чуть пониже голову делаем, потому что когда ты вот так поешь, у тебя немножко такой надменный взгляд, такой гордыня. Когда чуть-чуть мы на глаза на уровень горизонта, у нас все нормально. Смотрим на камеру и, пожалуйста, мама, да, Фируза, и поем. Сразу первое будет вот это имя ее. То есть надо назвать имя. Фируза. Имя. Фируза. Нет, ты также в настроении. Фируза, держи ее. Фируза. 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 Фируза, развивайся, ты же развиваешься с песней. Фируза. Фируза. Дальше. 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 Имя. Хорошо. Как она сейчас пела? Вы вспомнили своих мам? Все? Конечно. Вот это и Magic. То же самое теперь Фируза про себя. Это твоя тайна. Но внимательно смотрим. Я вас прошу сейчас, говорит ли она про себя Фируза или нет? Сказала Фируза в начале? Стоп. Сказала в начале Фируза? Нет. Потеряла мать. Мама, держи имя. Мама! Маму! Маму, еще! Дожимай! Стоп. Как сейчас было? Может, поаплодируем? Я думаю, что теперь они будут все не лениться. Неважно, где они выступают при небольшом количестве людей, зрителей или большом количестве, они теперь будут работать, потому что, по большому счету, артист – это работа. Как вы считаете, что такое актерское мастерство, для чего оно нужно, чем занимаются на актерском мастерстве и так далее? Какие есть теории, варианты? Уметь входить в разный образ, хорошо. Что еще? Какие есть еще варианты? Передать смысл, да.
есть это работа со словом, с передачей желаемого смысла, это работа с образами, абсолютно верно. Но, кроме всего прочего, актерское мастерство и, в принципе, чем занимаются, например, студенты, которые поступают учиться на актеров, это не только работа с образами, работа, то есть с ролью. Перед тем, как перейти уже к работе с конкретными образами, есть другой этап, который называется работа с собой в предлагаемых обстоятельствах. Например, перед тем, как делать образ, например, какого-нибудь, например, делать пародию на Эдит Пиаф, нужно максимально научиться существовать органично, естественно, в кадре самому. Поэтому с самого начала начнем с таких простых вещей, да, как внимание, память, фантазия, а потом уже перейдем к более глубоким вещам. Актерское мастерство, оно построено через игру. И, в принципе, все актеры в какой-то степени дети. И любой артист, выходящий, должен не забывать о том, что вот этот момент непосредственности, без него никуда. Вот. Но все это задание, упражнения, они серьезные, поэтому веселимся, но подходим к этому с полной ответственностью. И первое, что я хочу, очень простое задание, называется «Общая картина». Выходит первый человек, выбирает себе любую позу, например, вот такую, и говорит, кто он. Я дерево. Важно при этом, да, все-таки мы артисты, мы не первый раз на сцене, поэтому сразу же включаемся в образ, эмоции, все работает, все у нас на лице, все понятно. Ходит второй человек, тоже любой из вас, и придумывает, как, что сделать за пристройку к первому артисту на сцене. Например, подходит рядом и я листик, например. Выходит третий, там, например, я солнце. А что важно, максимально делаем быстро и следим, чтобы максимально было подходящее к предыдущему исполнителю. Понятно? Попробуем. Я буду здесь смотреть на вас. Начали. Любой первый прям всем придется, поэтому не стесняемся. Я кошка. Отлично. Следующий. Я камень. Собака. Громче, да, чтобы всем было слышно. Громко говори, ребята. Да? Молодец. Хорошо. Отлично. Ковер, ну громко, да? Чтобы всем было слышно и даже тем, кого здесь нет. Давайте, без пауз. Сразу же, первое, что приходит в голову. Давайте. Прям не думай, прям сразу. Что пришло в голову? Посмотрел, вспомнил, любой пристроился. Отлично. Ребята, двое. Понятно, что последним самое сложное, но надо. Считаю до 3. Раз. Молодец. Только чтобы слышно было, кто ты. Кто? Петух. Только я не услышала. Говори, чтобы слышно было. Молодец. Хорошо закончила. А теперь все вместе придумаем название этой картины. Сказка про петуха, кошку и собаку. И про зайца. Хорошо. Всех устраивает. Сианмисис. Очень приятно с вами поработать, познакомиться. И так как вы трио, мы попробуем интервалы, мы посмотрим темповые какие-то вещи, попоем. Группа Юки. Хорошие девчонки, веселые, задорные. Звук это имеет физические свойства. Мы все это знаем, да, что звук это волна, которая резонирует внутри вас, и вы посылаете в резонаторы звук. Но каждый язык имеет свои особенности. Русский более крупный, да, English он ближе к носу. Надо найти для татарского языка. И тогда вы не потеряете краски свои, не будете маленькими. Понимаете? Сам язык мин, син очень провоцирует вас к мелкому звуку. Попойте, но я слушала татарских исполнителей, и если бы это было у всех, ну, тогда бы я подумала, да, это значит резонация языка такая, но нет.
поют очень глубоким, красивым тембром, с хорошим резонированием и на татарском языке. Значит, это возможно? Надо просто его найти. Сегодня мы поискали, опять же, резонирование, поискали для татарского языка резонатор, потому что они очень мелко поют, как маленькие девочки на 1 сентября, при этом они взрослые девушки, им нужно соответствовать. Еще раз поехали. Друг на друга смотрим, дышим, смотрим, если у него заканчивается воздух, ты глазами не передаешь. Понимаешь? Раз, да. И еще один момент, извините, остановлю. Вы мыслите... Два, нужно наполнение, да? Я та-та-та-та-та-та. Капелла. Понимаете, в чем проблема? Ритмическая организация у каждой разная. И также проблема в ритмической организации. Им нужен метроном на все распевки. Теперь я попрошу выделять слабую долю. Слабую. Вас. Ровно. Слабую выделяем. Готовы? Нет, слабую долю. Да, я не... Нет. Сейчас, подожди. Подождите, у меня не могу, у меня руки. Раз, и 3, и 4, и раз. Нет, подожди, давай я начну. Нет, это сильно. Да. Нужно и выделить. Раз, и выделить. Раз, и. Да. Да. Нет. Только тебе надо, чтобы Вот. слышно было первое. Мы делаем раз, а у вас должно быть и. Первую. Держать, держать, держать. Давай. Все, видишь, слетело. Да, слетело. Слетело. Вот это большая будет проблема. Чем дальше, тем больше. Нужно заниматься ритмом. На все их песни им нужен метроном, чтобы выдерживать общий ритм, так как у всех троих девушек разное ритмическое чувство, чувство ритмики. Мелкая длительность и теряется всегда. Над этим нужно работать. Спасибо. Якыннан серләшеп алыр өчен бергәләп тамак ялгау чәй ичүдән дә яхшырак әйбер юктыр. Килешәсезме? Байбулат исә һәр чак безнең конкурсантлар белән. Хәзер инде алар Байбулатсыз чәй дә эчми дисәм, арттыру булмас. Күңелле аралашуда нинди серләр ачылды икән? Хәзер бергәләп күрербез. Дуслар, безнең инде дәрес тәмамланды. Катнашучылар хәзер ашарга утырдылар. Бераз гына ашап аларга кирәк. Хәзер тамак ялгаганнарын күрсәтеп алыйк. Менә монда утыралар. Фәнүзә, Гүзәл һәм Марсель. Тәмле булсын. Бик зур рәхмәт. Фәнүзә, менә шундый теге мастер-класслардан соң хәзер күнегүләрдән соң ашавы ничек, авырмы, авыр түгелме, яки киресенчә тамак ачтымы? Киресенчә тамак ачты. Аппетит кузгалды, име теге һәм тагын яра без сиңа комачалам, син ашый тор. Менә Гүзәл синнән дә сорыйсы килә. Син берәр кашан диетада утырганың бармы? Диета түгел инде, правильное питание. ПП. Ничен сорыйм, монда кыярларың гына чүпләп утырасың. Аңа түгел. Марсель, Әсин бармы теге сәхнәгә, теге чыгыр алдына мәсәлән, костюмга кирми башлыйсың, бераз гына ябыгырга кирәк дип уйлыйсың, булгалыймы андый мизгелләр? Бәлки бар, булгалый. Менә җәмәгать, кызларда гына түгел, егетләрдә дә бар. Бездә дә бар ул. Хәзер дә бераз гына була. Легендар Юки төркеме. Сездә инде легендар дисәң буламы? Ие, дип уйлыйм. Тәмле булсын.
Рәхмәт бик зур. Алия салат яратмый ахрыймы? Сразу син салат белән бергә ашыйсың, имме? Тамаклар ачтымы, кызлар? Да, очень проголодались, устали. Ну, это приятная усталость. Алия тәмлеме? Очень бик тәмле рәхмәт. Алайса ашый торыгыз, яме, сезгә тәмле булсын. Без киттек алга таба. Шулай итеп, дәрес беткәч, нишләргә кирәк? Ашарга кирәк. Катнашучылар безнең кафеда ашап утыралар. Тәмле булсын, егетләр, кызлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Нис шундук су эчәргә тотындың. Тамак кипкән идеме әллә теге шушы мастер-классларда? Әйе, без тырышып эшләдек, шуңа күрә эчәс килә. Менә тырышкач шулай. Исламда калышмый монда, шулаймы? Кем ничек эшли, шулай ашый инде. Алайса сез эшләмәгәнсез булып чыга. Сез сугына эчәсез. Менә Әдилә салат ашый. Димәк, ул эшләгән, шулаймы, Әдилә? Конечно. Синең иң яраткан ризыгың нинди? Бармы шундый яраткан ризык? Тавык ите. Тавык ите. Менә бит, тавык ите ярата, каршында тавык итеннән салат һәм тавык ите белән җылы ризык тора, кайнар ризык тора. Ашларыгыз тәмле булсын, яме? Без инде алга таба барабыз. Монда безнең 4 кеше утырган. Ильяс, Радиф, Адаш һәм Эльвира. Ильяс, әйтәле, синең иң яраткан ризыгың нинди? Эш пешмак. Алайса, монсын мин үзем белән алып китәм, яме? Син яратмагач. Радиф, син әйтәле, менә Аксубай якларында безнең теге бик коронный булган ризык нинди? Аксубайлар нәрсә ярата? Мин беләм, Аксубайда тәмле конфетлар бар икәнлеген. Конфетларын белмим, но бәлеш. Бәлеш. Аксубайлар бәлеше. Кашан алып киләсең безгә бәлеш? Алып келсә, икенче атна кайсалап килермен. Всё, көтәбез алайса. Без инде бергәләшеп, менә барлык теге үзебезнең группа белән күзәтербез шушы мизгелне. Мин килгәнне күрә торып, әкрен генә әзерләнә Акбулат. Сәлам. Сәлам, тәмлеме? Аллаһка шөкер. Менә мин баяда сорадым тегендә безнең катнашучылардан, диетада утырган бармы дип. Менә синнән дә сорыйм, бармы? Соңгы ай ярым эчендә 7 килограммга ябыктым. Менә шул бер яңалыгым бар. Диета ярдәмендәме? Диета, питание мәсьәләсендә. Менә теге режим, питание, спорт. 3 составление. Миңа да язып бирәсең әле, яме берәр кая? Яме, ага, Эльвира. Менә булгалыймы? Шундый мизгелләр ашагач теге сәхнәгә чыгу авыр, җырларга авыр. Юк, миңа рәхәт ашагач җырларга, эшләргә. Киресенчә, ашамыйча җырлап булмый. Шулай. Менә шулай, ашамыйча җырлап булмый, ашамыйча эшләп булмый, хөрмәтле дуслар. Шуңа күрә безнең катнашучылар ашыйлар, инде ашаганда иң мөһиме нәрсә? Ул инде комача уламаска. Шуңа күрә без киттек. Для вокалистов, и вы это знаете, очень важно, что когда мы на сцене находимся, делаем какие-то движения, чтобы у нас голос все время оставался на опоре, правильно? Чтобы у нас была хорошая опора, нам надо прокачивать наш пресс. Поэтому этим мы сейчас и займемся. Первое упражнение, которое мы делаем, ложимся на живот, ноги вытягиваем, ручки ставим на локти. И по моему счету, что мы и делаем? Мы поднимаем ноги наверх на 5 счетов. На 5 счетов опускаем вниз и касаемся пятками пола. На 5 поднимаем, на 5 кладем. Приготовились? Поехали. 1, 2, 3, 4, 5. Затормозили. Опускаем. 1, 2, 3, 4, 5. Еще раз. И 1, 2, 3, 4, 5. Опускаем. 1, 2, 3, 4, 5. Не забываем при этом дышать спокойно. Еще раз. И 1, 2, 3, 4, 5. Опускаем. 1, 2, 3, 4. Зафиксировали ножки наверху. Зафиксировали. Держим ножки. Держим ножки. Держим ножки. Держим. Считаю до 5. 1, 2, 3, 4, 4,5. Держим. 5. Опустили. Хорошо. Выдохнули, выдохнули. Подышите немножко. Сейчас мы также поднимаем ноги. У каждого из вас есть имя, правильно? Ну, это логично. Вот. Что мы делаем? Мы поднимаем наши ноги и ногами наше имя сейчас пишем. Приготовились? Поехали. Подняли. Пишем. Немножко пониже, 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 пониже.
Ага. Хорошо. Написали, опускаем ноги. Написали, опускаем ноги. И опустили. Ага. Хорошо. А теперь ваша задача будет написать мою фамилию. Моя фамилия Мосин дефис Щепачев. Давайте. То есть Мосин-Щепачев. Поехали. Пишем, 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 пишем. Пишем, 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 пишем. Да, через «не могу». Самое главное для себя, опять же, на сцене, даже если сложно, заставлять. Заставлять. Мосин Щепачев пишем. Хорошо. Упражнение, которое наше тело разогревает, которое можно делать по утрам, которое все знают, но часто неправильно делать, это планка. Его многие не любят, но оно очень важно. Что мы делаем? Руки ставим перед собой на локте, ноги назад, вот, ноги лежат. И приподнимаем наш таз, отрываем от пола. Пятки, колени, простите, пол не касаются. Таз опущен вниз. И спокойно себя держим. Вот в этом положении. Если вдруг становится сложно, что мы делаем? Немного приподнимаем таз наверх. Но пытаемся колени на пол не ставить. Опустились все. Сейчас я буду про себя считать минуту. Мы будем стоять минуту. И пытайтесь выдержать максимально. Держать себя, терпеть, чтобы потом сказать, какой я молодец. Приготовились? Хоп, встали. Таз ниже. Вот так. Хорошо. Хорошо, держим. Молодцы, молодцы, молодцы. Терпим, терпим, терпим. 30 секунд прошло. Да, ты что думал? У меня же часы эстонские. Считаю. Все опустили таз, опустили, опустили. Держим себя, держим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Не опускаемся сейчас. 9. На левый локоть перешли. На левый локоть перешли и держим себя на левом локте. На левом локте. Да, где у нас лево? Держимся на левом локте. На левом локте себя держим. Можете вытянуть руку наверх, можете не вытягивать. Главное, чтобы таз пола не касался. Держим. Перешли на другой локоть. На другом локте себя держим. На другом локте себя держим. Подняли. Таз больше разверни прям. Вот, разверни. Во-во-во, держи себя. Хорошо, на 2 локтя перешли. На 2 локтя, на 2 локтя, на 2 локтя, на 2 локтя. Стоим, стоим. Еще 10 секунд. 1. Все вместе со мной считаем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Опустили! А вот для наших участников оно для чего нужно вот сейчас? В первую очередь для того, чтобы, выходя на сцену, чувствовать себя королями. То есть, чтобы ты выходил и понимал, что ты здесь главный, а все остальные твои слуги. Для начала аккуратно опускаемся вниз, как будто повесили себя, как знаете, когда вешают сушиться белье, да? Вот просто перевесили, и это максимально расслабили свою спину, руки, шею. Партнер, что делает партнер? Помогает проверить, все ли точно расслаблено. Нам иногда кажется, что мы расслабились, но мы же висим внизу, а на самом деле у нас напряжена вся спина, шея. Вот покажи, пожалуйста, мне вариант, когда у нас напряжена при этом спина. Видите, я управляю им, а он не слушает меня, он сопротивляется. Это напряжение. Точно так же, когда напряжена шея, видите, я пытаюсь его направить, и ничего не получается. А теперь, пожалуйста, расслабленный вариант. Максимально пластилиновое тело.
которая слушается моей руки, да, и голова, и просто шею, пожалуйста. Ага. Угу. Поднимись пока что. Попробуйте. Кто из вас будет первый, решите, да, управлять другим. Угу. Почему еще я вас сейчас поделила на пары, а не попросила делать просто это каждого и проверяю сама? Потому что, знаете, еще максимально развивать в себе партнерскую работу, да, потому что когда мы понимаем на примерах других людей и видим, что такое напряжение, потом проще самому понять, как это можно убрать в себе. Мы понимаем, как это чувствуется у партнера со стороны. Пробуем. Угу. Молодцы, отлично. Прекрасно. Шея, да, хорошо. Угу. На секунду все поднимитесь, пожалуйста. Смотрите, что еще очень важно. Иногда нам кажется, когда... Вот, пожалуйста, на секунду опять опустись. Нам кажется, что вот мы расслаблены, и мы начинаем специально поддаваться и даже начинаем управлять сами. Тут что важно? Вот партнер, который внизу, он расслаблен полностью. А я, партнер сверху, я управляю. А покажи, пожалуйста, пример, когда ты начинаешь вместо меня это делать. Видите, я даже еще не успела его никуда направить, а он уже пошел. Вот следите за этим тоже, да, чтобы партнер не делал это вместо вас. Все, спасибо, Артем. Попробуйте, давайте. Угу. А теперь давайте второй этап я вам покажу, что мы делаем дальше. К этому добавляем звук. Теперь я из этого своего пластилинового партнера начинаю лепить звуковую картину, так сказать. Угу. Теперь к каждому моему прикосновению и движению тот, кто слушается, добавляет звук. Но очень важно пока что, видите, сейчас так очень спокойно все делаем, да, мы не кричим особо, мы очень тихо, пока мы с звуком очень тихо работаем. Постепенно сейчас к концу мастер-класса перейдем на громкий звук. Пока очень тихо, аккуратно, бережно ищем. Поэтому с закрытым звуком на букве М можно... Понимаете, о чем я говорю, да? Как вокалисты понимаете. Подзвучиваем движение. Попробуй. Угу. То есть так мычим, стонем, как будто мы очень устали. Да, как бы такие стоны у нас сейчас. Причем от силы моего толчка работает сила звука. Я могу слегка, а могу сильнее сделать. Угу. Начинаем с этого момента, а дальше переходим на работу со всем телом. Уже не боимся партнера поднять. Вот, например, вот так можно сделать. Не забывайте при этом, очень важно, вот то, как мы научились сейчас расслабляться, да, от нового задания сейчас в виде того, что нужно еще и звуки добавлять, не зажимайте свою шею и спину. Очень важно звучать в расслабленном состоянии. Отлично, у вас прекрасно получается, ребят. Ага. Если попробовали тихие звуки, попробуйте уже погромче позвучать. Но не забывайте, что это зависит от силы прикосновения партнера. Молодцы. Хорошо, все прошли, все сделали это. Очень хорошо. Вот сейчас в последнем задании, в последнем упражнении было ли что-то, что вам было некомфортно? Или все было понятно, комфортно, не было неудобно, не зажималось горло по ощущениям, по вашим? Я сейчас говорю именно про ощущения. Это важно замечать. Очень важно, да, вот в чем очень большой смысл сценической речи и, в принципе, того, что мы делаем, да, это то, что мы контролируем себя. Мы должны следить, отслеживать все нюансы, которые происходят. Не отвлекаться на посторонний мир, да, на какие-то там переживания, как я выгляжу, что происходит. Чувствовать себя. А вот есть ли такие люди, которых уже, дикции не вернуть, не в хорошее состояние? Нет, таких нет. Просто вопрос того, что для этого хватит навыков педагога по сценической речи, либо нужен иногда логопед, тоже возможно. Это немного разные. Татар шоу-бизнесінің мега йылдызы булырга хыялланучылар арасында Әдилә дә бар. Әдиләне кайберәүләр инста-блогер буларак та яхшы белә. Шулай ук Әдиләнең хыялын шунга ашыру өчен югары уку йортын музыка көллиятенә алыштыруын да без инде белеп өлгердек.
Әміне Әдилә Instagramda офлайн вакытта нишли, ул нинди? Героинябыз белән танышу өчен безнең иҗат төркеме аның белән Түбән Камага юл алды. Biz Түбән Камада проектыбыз катнашучысы Әдилә Әхмәтованың туган ягында. Хәзер бергәләшеп Әдиләнең якыннары, туганнары белән танышырбыз. Бәлки яңа йылдыз Түбән Камада кабыныр. Это минем индивидуальный предприниматель Айрат Муланурович. Мама Гульнара Равкатовна, ол тәрбиеші. Бабай минем оқытушы. Біздің институтта НХТИ, получается, заведующий кафедры иностранных языков. Хам Әби работала раньше продавцом. О, бәлеш инде. Моны кайсы кыз пешерде? Бүттіні біз тәп пішірдік. Бар қызда. Монда һәрбер кешенең кечкенә генә өлеше кергән иде. Бәрәңгесе әтинең, бәрәңгені турады Әдилә, әнкей турады итен, суғанын, әмин... Аратай қамыр басты. Yok, әмин қамыр басты. Қамыр басты қыз Қамыр басушы мен. Әдилә, сен өзіңді Қазанда мындай бәлішеріп пішіресің, жоқ ма? Yok, bu bir avur iş. Benim bir әни бар. Әни бар. Вот именно Санкт-Петербургта мен аңладым, туған жерден ерақта яшәгәч. Өзінің милләтіне сағынасың. Музыканы, когда я слышала, могла поплакать. Ашамлыклар уже, эшпишмаклар элеш мында на каждом углу yok инде. Поэтому өзім қыстыбыйны, эшпишмакларны я пішірдім. Тағын тегі менә шундай эшпишмак бәлеш, тағын инде фирменный шундай ризыкларыңыз бар сезнең? Біздің фирменный тағын. Вегетарианский борщ. Әйе, менә тағын әйе, менә бит. Татарстан булма? Бу безнең гаиләнең иң рецепты. Без җырлыйбыз Татарстан турында җырлары. Һәм булгатабыз. Без хәзер дә шулай итәчәк. Әйдәгез шулай эшләп хәзер булгатабыз без аны. Булгатабыз. Әйдә, Әдилә, син булгат та җыр, или мин булгатам, син җырла. Рына нурлар сибеп, матур булып ата бездә таң. Таң шикелле якта туган илем. Ну вот, слава забыла. Ошо салатны булып атканда менә бай басып торасы килә менә теге. Шундай патриотик мизгелләр икән бу. Яхшы. Ал бу мондый гыйриф-гадәтне куллансаң буламы безгә дә, бездә миндә Казан халкы икән буламы? Конечно. Шундай тәмле бәлеш, бик зур рәхмәт, менә теге рецептында язып бирә Салима Гөлнара. Бик күңелле булды. Менә вообще шуңа күрә әле теге әнә Муллан Рабида бәлеш тәмле булгач телен йотты бугай. Сөйләшмичә утыра. Февральда оның туған көне иде, получается, теге елда аңа 85 яшь тулды. Я очень хотела сделать подарок, потому что он очень хотел поехать в Европу. И вот я подговорила всех родителей и братьев скинуться на такой подарок, и біз бірге Парижға бардық. Рабый, менә сезгә Парижга барабыз дигәч, сезнең беренче эмоциягыз нинди булды менә теге хис кичерешләр? Ул бит инде хыял. Ул минем күптәнге хыял иде. Акыры мин аңа риза булдым. Менә теге башта ышанма теге юк, мин сиңа ышанмыйм дигәнгәрәк, шуны мин сезгә ышанмыйм дигәнрәк уй булдымы әле? Юк. Юк. Андый нәрсә булмады. Менә ни өчен Франциягә барырга уйладың? Менә безгә бит Әдилә әйтте, сез немец теле укытучысы, шулай бит? Ни өчен Германиягә түгел менә мәсәлән? Ни өчен? Чөнки мин Германиядә булганым бар. Булган бар, әйме? Чехиядә булганым бар. Париж. Рәсем апа, сезнең кая барасыгыз килә? Минем барасы килгән урыным юк. Менә шушы балаларның барган җирләреннән кайткач сөйләгәннәрен тыңларга. Барган кебек булган. Авылга, бакчага. Авыл бакча. Әдилә, әйдә, рәхим ит дип әйтим әле мин сине бүлмәгә. Рәхим ит, әйе. Менә шушы бүлмәдә үстең, шушы бүлмәдә укыдың инде син, әйме? Әйе, дөрес. Менә бу бүлмәдә шушы өстәл артында дөресрәге дәресләрне хәзерләдем. Дәресләрне әзерләдем. Менә монда мин карап торам, беләсеңме, син бик күп менә шундый кичкенә теге вак-төяклар, менә мондай теге сувенирлар, ниләр бар, каян кайткан син аларны үзең махсус җыясыңмы?
Yok, алар вот bu mesela benim поклонник миңа бүләк итте. Мектепте. Мәктәптә ук бар Әйе. Ну, бүләкләр. Син һәрберсенең тарихын беләсеңме? Менә һәрберсе теге МЦ кемнән бүләк иткәнен хәтерлисеңме? Yok, уже хәтерләмим. Ну, вот мин точно беләм, что вот бу сердечконы минем одноклассник это в любви признался, и он миңа бүләк итте. Но взаимно түгел иде. Ул та безне бәлки карыйдыр, әйдәңә сәлам җибәрәбез. Сәлам, Руслан. Менә поклонник дисең син, ләкин синең менә монда шул ирең бер сүз дә әйтмиме? Әлеге поклонникның һаман да бүләген саклаганга. Ул белми. Монда яңа йолдызда без инде барлык теге кирәкмәгән әйберләрне ачыклыйбыз. Минем идея серьезный разговор көтә. Хәзер бу әлеге репортаждан. Октябрьдә уже мин Айнурны очраттым. Әмма ойладым, бу минем ирем булачак, наверное. Прям күрдем, и почему-то вот беренче, получается, первая мысль почему-то была такая. Любовь с первого взгляда. Наверное. Сөйләп җибәрегез әле гомумән, менә бибабайлар, әтиәниләр, Әдилә нинди ул балачакта нинди булды ул? Ул бәләкәйдән үк беренче класстан ук музыкаль мәктәпкә йөрде. Без аны фортепиано классына бирдек. Менә сез берәр кашан теге Әдиләне башка һөнәр үзләштерде дип уйладыгызмы? Теге, может, беренди башка төрле теге сфера кирәк булгандыр инде. Юк. Ни өчен алай? Она маленькая, все пела, ходила, постоянно что-то занималась, постоянно какие-то кружки ходила, сама везде ходила, очень самостоятельная у нас Адельчика. Вот, и она с детства любила петь, и у нее мечта была: хочу учиться в Санкт-Петербурге. Я говорю: Лагашикар, давай, на бюджет поступаешь, поезжаешь. Поехала сама, поступила, сама заселилась в общежитие. Мы даже там и не были ни разу. Она у нас очень самостоятельная, умная. А кемгә охшап шундый ул самостоятельный? Әйбәт, әйе. Мин мәктәптән соң Санкт-Петербургка университетка кердем. Анда минем факультет сервис в индустрии моды и красоты дип атала иде. Аннан соң мин икенче курста инде музыкальный училищега тоже кердем параллельно. И оба бюджетка, и миңа бик авыр иде укырга ике заведениедә. Һәм миңа инде минем вокал укытучы әйтте: син на двух стульях не усидишь, выбирай что-нибудь. Һәм мин музыканы выбрала музыку. Һәм мин бушка укысам да, зур стипендия алсам да, университеттан, получается, ушла. Башта Хоша килдем. Анан соң Аделя миңа шалтыратып: мам, ну ты что? Я же так хотела петь, ты что, забыла, какая у меня мечта? Шуңа күрә мин инде аңа бүтән бер Теләгенә каршы килеп булмады, әйме? Анан соң инде әтисе әйтте: үзең ничек карыйсың, ничек үзең телисең. Менә монда киштәләр мин күреп торам, әйме? Синең анда дәфтәрләр, һәм миңа калсаң да көндәлекләр дә бардыр. Әйе, бар. Әйдә, киләләрне карыйга да син анда. Беренче сыйныфтан Бирәк. минем әни токты. 9нчы мәктәп. Әйе, беренче сыйныфта. Минем вот кызык әйбер монда. Анда кып-кызыл. Yok. Минем пятибалльная система обычно мәктәпләрдә. А минем булды 10. Әйе, 10 балл. 10 балл бу 5 получается. А 7 нәрсә инде алайсың? 7, ну, твердая четверка. Вот. А 6-дан уже А менә син үзең яздыңмы? Әйе, то что-то мин уже матурда язам монда. Матур язган син, әйе. А вот тут еще... Карагыз. Күрәсезме? Менә опоздала на урок дигән менә монда. Там еще за поведение безгә. Әйе. Будь внимателен на урок. Поведение 8. 8, ну... Поведение 10, поведение 10. Әйе. Поведение кол дигән менә. Yok. Не выучила стих. Дерется с мальчиками дигән. Плохо вела себя в столовой. Вот. Бу беренче сыйныф име? Еш кайтамы, Әдилә? Ну, хәзер кимрәк. Хәзер әзрәк инеме? Әдилә.
Жырлайды ма шайтыр сіз түгәрәк үстеләрін алып Иә. Әншәп хәзер жырламый алайса. Сіз сұрамағайш. Әйдә, Әдилә. Берәр төрле жырлы жырлап безнең дә хәзер алайса сөйләшеп утырганда чәй эчелми. Әнидә жырлыйм әле. Бик матур җырлый булса. Нет, вон тут. Аңа хәтле алайса сөйләм әле. Син әнигә охшап шундый җырманга гашык менә. Гөлнар апа, сез дә җырлыйсызмы әллә? Мин дә җырлыйм. Ни җырлый? Бик матур җырлый. Толы бер ансамбль. Беләсезме ничек? Мин аны уйлыйм, безнең әнкәй ягыннан, бабай ягыннан килгән шундый сәләт. Безнең әнкәйнең ике туган энесе бар. Хайдар Гыйльфанов, ишеткәнегез бармы? Менә ул бик матур җырлый, аның ничек сәләте шуннан килгәндер дип уйлыйм. Биек тау башында, авылым каршында, күп гасырлар шаулый бер bir kim bilmi aның Кайчан туган чагын bir kim bilmi aның серләрен Түбән Каманың халык артистлары. Безнең әниле кызлы дуэт. Ничек уйлыйсыз, җиңәчәкме шушы проектта? Иң мөһимендә ышанырга кирәкме, Рәсим апа? Мин ышанам. Мин байтак буларны карабын инде. Минем кызым үтәрне өйрәнде. Көчле кеше дип уйлыйм, ләкин минем бит ирем бар. Мин, если хочу слабо себя почувствовать, мин уже Айнур и җырлыйм. Аннан соң опять көчле. Без катнашучыларда төрле кызыклы биремнәрне сынауны дәвам итәбез. Бүген нәрсә дисезме? Әйдәгез, тизрәк карыйк. Дуслар, йолдыз булгач, йолдызларны бик күп кеше күрә, һәм инде аларга төрле фикерләрен белдерәләр. Безнең катнашучыларга шулай ук социаль челтәрләрдә бик күп төрле кызыклы комментарийлар килә, бар тискәресе, бар яхшысы, һәм бүген без аларга барысында иң кызыкларын алып күрсәтербез, һәм инде аларның реакцияларын тикшеребез. Аларның әлеге комментарийларга булган комментарийларын да ишетербез. Киттек. Тавышы шебен кебек, безелдәгән кебек сәхнәдә тотышы юк. Ничек финалга үткән ул? Ничек уздыңыз? Даже белмим, ничек үткәнмендер. Сиңа хәтле шебен безелдәгән тавыш дип әйтәләр идеме? Теге фейк аккаунтлардан язалар иде шулай. Бар иде анда язган бер кеше. Автотюн үз эшен эшли. Бу нәрсә инде тагын? Конкурста шулай тавыш ясап җырлау. Әле җырлап күрсәтәм кешегә. Күрсәтәйин әле, күрсәтәйин. Музафаров Илнас сөйләшен. Яратканнар бары сөям дисә, язмышларда булмас ялгышлар. Яратканнар әгәр сөям дисә, һәркем үзен аңа багышлар. Иң кызыгы беләсең нәрсә, без бу тапшырны монтажлап чыгарганда да автотюн кулланып чыгарачакбыз. Һәм Илнас тагы да сине битереп атачак. Бер нәрсәсе дә юк бу кызның, моңы да, чурты да. Талантларны төшереп калдырып, типа джаз и блюз дигән булып оригинальность эзлиләр. Ну чыкты ди бу кыз, җырлады ди. Кемгә кирәк андый стиль? Миләүшә Идиатова ханым. Джаз и блюз дигән стильләр бик тә кирәк. Татар эстрадасына да мин уйлыйм бик кирәк, миңа кирәк. Минем подписчикларга. Уңышлар сиңа метрода. Нәрсә дип әйтим икән инде бу сүзләргә? Мин сиңа ярдәм итә алам. Ярдәм итсәң бик рәхмәт. Уңышлар сезгә татар теле буенча репетиторда дип әйтергә кирәк, чөнки сиңа сүзе синга дип язылган. Уңышлар сезгә. Ого! Бу хатынга яңа йолдыз проекты кирәкми. Давай поженимся кирәк. Бик тә килешәм, барысы үз вакыты белән, ярыймы? Баштан яңа йолдыз, аннары давай поженимся. Юки группасы никакой. Лина дөрес бәя бирде аларга. Эшчесенең тавышы бер тавышка да тормый.
Очень ценный комментарий. Еще, давайте еще больше. Никакой тугринда, мы не согласны. Нет, у каждого же свой вкус. Кому-то нравится, кому-то мы не можем всем подряд нравиться. Это нормально. На кастинге еще песня была такая, что там не было трехголосия. Там не было трехголосия, и вы нас еще не слышали. Да. Айдар Шафиев. Еще один бездельник. Ай, бездельничество тянул меня. Меня это Улам да синди микрофоннан калады өттенесе көтермәді. Эшли білмейсің? Жоқ, синди қолына келесің. Дұрыс айттың, Айдар, бездельник. Мен бездельник. Хей! Дип жырлаған егітіні сайлағашта жүрілерінің нинди урвинде икәнләре күрінә. Әм смайлик мына мындый ма? Хей дегеш бұл миндер инде, мен бұтан андай жырларды дегенде ішткен жоқ әлі проектта. Ничек дип бәя бирәсең шушы комментарийга? Ябыштылар миннән, бетердиләр жюри белән. Аңлап бетермәдем. Мне не нравится. Мне тоже, если честно. Һәр кешегә дә ошап итеп булмый, шуңа күрә һәр кешенең үзенең Наиля Шәйдуллина. Син менә теге берәнди үпкә хисе бармы шундыйларга менә яңа ашамый дигән кешеләргә? Юк, мен Кара, мне не нравится дигән һәм бер кеше нравится куйган. Бу ничек бу? Димәк, кемгәдер тагын ошамаячак дигән сүз инде. Ләкин бит анда бер генә лайк шуңа күрә мин бик исем китми. Мондый комментарийларга мин теге булай гына карыйм, язган. Үзенең мнениесе. Әйбәт, тавышны тарттырасы бар әле азрак. Һәм синең җавабың? Тарттырма. Бит чабады. Азапланма инде жырлап безнең вакытны алып. Дуслар, карыйсыз килмәсә карамагыз. Берән инде бүтән кызыграк программа тапсагыз, мин барса. Шулай итеп, кемгәдер әлеге комментарийлар дәрес булды, кемгәдер инде бик борчу уятты, ләкин ни генә булса да, шушы комментарийларны язучыларга зур рәхмәтләр, чөнки сез булмасагыз, җырчы, артист үзенең иҗат юлын дәвам итә алмас иде. Барыгызга да пока. Социаль шелтәрләрдә күп шау-шу уяткан, сезне телеэкраннар каршына килергә мәҗбүр иткән яңа йолдыз тапшыруы бүгенгә ахырына якынлашты. Тик сез адна дәвамында безнең геройларыбызны TMTV телеканалының социаль шелтәрләре аша күзәтә һәм Татар радиосы ешлыкларында ишетә аласыз. Актив булыгыз. Шул чакта без яңа йолдызны бергә кабыздырбыз. Ә мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.